Соңгы 20 елда республикада авыл халкы 100 мең кешегә кимегән. Бу 2019 елгы сан. Халкы картая, яшьләр китә. Татарстан өчен авыл азык-төлек җитештерү урыны гына түгел, ул халыкларның гореф-гадәт, мәдәниятен, телен саклау җирлеге дә. Авыл саклансын өчен анда эш кирәк икәнлеген без бу атнада Россиянең татар авыллары эшмәкәрләре җыенында да күрдек. Ул Казанда узды. Монда без үзебезне гаҗәпләндергән, халкыбыз өчен горурландырган шәхесләр белән таныштык. Татарстаннан читтә яшәүче татар эшмәкәрләре күктән яуганны көтеп тормаган, юлын, алымын, мөмкинлеген тапкан. Бу җыенга килүчеләр арасында үз товарын чит илләргә, Европага экспортлаучылар бар иде. Менә аларның кайберләре. Biz оешмада җыштырабыз, үзебезнең эшебездә иң первый семян команда тотындык. Бүгенге көнгә без экспортируем уже 10 ел Европа страналарына. Практически һәр бер Европаның городында безнең семечкалар бар. Последние 2 елда мин бик күп эшләр кылдым. Европа рыногына киттем. БККның чакчагын. Ансы года без тагы бер странага сәбәп кылдык. Израильгә да тотындык, контракт кылдык. Чакчак поставлять та без. Чакчак та семечкада. Беренче вакытларда йөрдек. Колхозда Казанда була торган ярмаркаларда башлап киттек. Бик безне бик Татарстан президенты улай берне бик поддержать итте. Калган әле бер ярмаркалардан соң инде ана кибетләргә чыктык, продукцияны танытып, Чаллы, Казан беренче, Ульяновск, Самара, Нижний Новгород, Мәскәүгә күп йөртәбез продукцияләрне. Тагын бер күзәтүебез, алар үз бизнесына акча эшләү юлы итеп кенә карамый, алар үзендә торган җире өчен җаваплылык тоя. Мин моны милләтебез алдындагы җаваплылык дияр идем. Татар авылында кешене эшле итү, социаль объектлар, бакча, мәктәп, мәчет төзелешенә өлеш кертү. Алар заманча идарә ысуллары, глобаль мөмкинлекләр турында фикер йөртә. Россия грантларына гариза бирә, аны ота һәм эшли. Башкултай авылында 2013 елда ТОС Җирле иҗтимагый үзидарә оешмасы төзелеп, үзебезнең инициатива белән төрле конкурслар катнашып, авылыбызны төзекләндерү, мәдәниятен саклау, күтәрү өчен грантлар отып алабыз. Авыл универсаль спорт мәйданы ясадык. Газификация программасына кирип, бөтен Башкултайга һәр бер йортка бушлай газ китерилде. Омск өлкәсендә татар авыллар аз түгел. Интернетта нигә Үләнкүлгә генә шундый хөрмәт, нигә башка авылларга игътибар юк дип язучылар күп булды. Ни әйтер идем? Мондый эшне булдыру өчен төпле нигез кирәк. Һәм авыл халкы белән дөрес идарә итүче җитәкче кирәк. Өченче мәсьәлә, алар туган телне саклауга миссия итеп карый һәм яхшы гамәл кылуны милли хәрәкәт дип атый. Biz кайда гына йөрсәк тә, үзебезнең татар икәнлегебезне онытмаска, моның белән горурланырга тиешбез дип уйлыйм. Балаларыбыз, оныкларыбыз үзләренең милләтенең татар икәнлеген белеп, динебезне, телебезне саклап, тормышларын алып барырга тиешләрдер дип уйлыйм. Яхшы эшләү, яхшы эш башкару, яхшы югары уңышларга ирешү, ул үзе бер милли хәрәкәттер дип уйлыйм. Татарстан татарлар өчен кыйбла булса, татар эшмәкәрләре торган җирләрнең тоткасы, кешеләрнең таянычы. Беренче чиратта без ничек таянабыз? Читтәге өлкәләрдәге татарлар, шушы авылларда беренчедән, икенчедән менә бу мәчетләрдә, һәм шундый ниндер центрларда без үзебезнең менә сезнең ихтыяҗларыгызны хәл итәргә ул менә шундый урыннар.